безнең Аметьево бистәсендә 7нче пункт ачылды. Бу «Привет человека», безнең мохтаҗларга кайнар ризык тарату урыннары. Бүген без матур итеп шушы бәйрәмне өлкәннәр көненә багышлап ачтык. Шулай ук без һәрбер пунктларда көн саен 2000 тирәсе, хәзер инде күбрәк тә булыр, порция кайнар ризык таратабыз. Безнең планнар буенча ел ахырына кадәр әле Казанда тагын ачырга. Татарстан буенча инде бу безнең 2000 порция булса, һәм бүген 16нчы точка ачылды. Безнең һәрбер пунктта без карамыйбыз исемен, телен, милләтен. Безнең өчен кеше исерек булмаса, ул мохтаҗ булса, килеп кайнар ризык ала, ашый ала. Һәм шулай ук өлкәннәр көненә багышлап, инде бүген отдельно матур итеп продуктовый наборлар дип әйтик инде, бүләкләр әзерләдек безнең өлкән кешеләргә. Шушы форсаттан файдаланып, бөтен өлкәннәребезне, әбиләребезне, бабайларыбызны шушы матур якты бәйрәм белән тәбриклим. Аларга инде күп кирәкми, аларга менә шушы әзрәк ихтирам, аларга әзрәк менә шундый матур ис, әзрәк бүләкләр бирсәк, аларның күңелләре күтәренке булыр. Алар инде үзләренең шул теләкләре белән, үзләренең дугалары белән безнең эшләребезгә тагын да бәрәкәт китерер.